Кунак китәм дигәч кенә самовар куймыйлар ди татар халык мәкалә. Дуслар, безнең шәйләр инде күптән кайнаган. Кунагыбызны көтәбез, тапшыруыбызны башлыйбыз. Сәлам, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыру. Бездә кунакта бүген җырчы Зөлфирә Шәйдуллина. Зөлфирә киләле. Мин инде белмим теге яшь җырчы, яшь башкаручы дип үзенең сәхнәдә беренче адымнарын дип әйтсәм әлбәттә алдармын. Күптәннән җырлый инде ул. Исәнләшим әле. Исәнләшәле башлады. Нихәлләрегез бар Булат абый? Сәлам Зөлфирә. Исәнмесез? Шәшрәп торучы Зөлфирә Шәйдуллина. Теләче кызы дип әйтеләр. Мин хәтта авыл исемендә истә калдырдым. Теләче районы Савыш авылы. Әйе, молодец. Ни өчен дигәндә, чөнки безгә күптән түгел генә Алмаз Мирзаянов дигән бер җегет килгән иде. Син аны беләсең, шулай бит. Беләм, ул минем ирем Алмаз Мирзаянов. Ай, ирем. Котлыйм кияүгә чыктыңмы? Әйе, Аллаһка шөкер. Менә инде 1 елдан артык торабыз, Аллаһка шөкер. Ничексең? Ул бер төрле сөйләде. Миңа рәхәт, аңа ничектер. Миңа рәхәт булса, аңа рәхәттер инде. Әлбәттә инде, рәхәт булмыйча карасын. Рәхәт булмыйча карасын дигән. Юк, Аллаһка шөкер. Гөрләшеп, рәхәтләнеп яшибез. Ярар. Бу минем күчтән эшләрем. Без кичә концерттан кайттык та, минем төнья белән кайткачтан исемә төште. Безнең иртәгә тәмле көрәш тапшыруын төшерә торган көн икән. Кайтында тирамису пешердем һәм бу шунда десерт. Синге шундый иренмәс җанмы, әллә бу безнең тапшыруга хөрмәт изеннән ясалдымы? Бу сезнең тапшыруга хөрмәт изеннән ясалган әйберләр. Гадәттә кибеткә керәләр дә инде диге. Мин яратмыйм. Мин кунакка барганда һәр вакытта үзем әйбер пешереп алып барырга яратам. Мин бөтенләй торт пешерәсем, Алмаз әйтте, торт бик озакка китер. Тизрәк ясада ят диде. Шуңа күрә сине бөтенсе кунакка чакыралар. Теге списоктан так. Менә сөйләргә мөмкинлек бар монда. Кем чакыра? Зөлфирә. Син кайсын Зөлфирәне чакырабыз. Чөнки ул үзе пешереп алып килә менә. Ул кибетнекен түгел, үзенекен. Шуңа без аны гел кунакка чакырабыз. Кунакка бик күп йөргән юк инде, безнең күбесенчә концертларга йөрибез. Безнең шулай гомер үтеп китә торгандыр инде ул ди, Алмаз әйтте. Концертларда йөреп, кешеләр белән күрешмичә, дуслар белән күрешмичә ди. Әлбәттә, ну шулай булса яхшы бит, сез бит. Эш булгач бик әйбәт. Эш булгач әйе. Кемнәрдер өендә утыра, сез рәхәтләнеп теге Аллага шөкер дип эшләргә кирәк, эшләргә. Аннан соң утырырсыз әле. Пенсиядә дип әйтәләр. Ярар, бу бик тәмле. Менә монсы мин аңладым, тирамису икәнен, неме? Монсы тирамису булды. Тирамисуның мин рецептын хәтта беләм, ничәрәк икәнен. Менә монсы нәрсә булды аның? Безнең рецепты белән бүлешергәме? Әйе, тиз генә, 2 штук. Монда банан, 1 штук банан, желатинны эритеп, кайнаган суда эритеп, булгатасың да. Банан аңлап, агый берсе нәрсә? Агай берсе моның сметана, сметана белән нәрсәләрдә безнең. Сметана белән шикәр кумын булгатасың миксерда. Һәм желатин белән бергә булгатасың, холодильникка куясың. И всё. Бик җайлы рецепт. Зөлфирә, моның өчен аерым рәхмәт. Без булар белән әлбәттә чәй эчербез. Чәй кайнаган. Хәзер түгел тапшырудан соң. Мин сиңа тапшыруның шартын әйтергә тиеш. Син гомумән беренче тапкыр безнең студиядә. Мин моңа шиксез шатмын. Ниһаять. Аллаһка шөкер. Әйе, димәк, безнең менә бу без синең Мили компаниясының аш бүлмәсендә. Алар аш бүлмәсе өчен кухня өчен әйтик, техника җитештерәләр. Монда бик шәп техникалар менә бар. Аларның шеф-повары да бар. Ул сиңа бер кызыклы рецепт әзерләп куйган, син аңа каршы бүген көрәшәчәксең. Менә шундый нәрсә әзерләргә кирәк булачак. Нәрсә микән бу сырники, içinde гүмбә һәм укроп. Әйе. Ничегрәк ясалыр микән моны? Мин белмим, сырник, ләкин içinde менә шундый бер. Мин сырники пешергәнем бар, әмма менә уртасына шундый берне саласың да, кызык. Майда кыздырып аласыңдыр дип уйлыйм мин. Яисә духовкада. Монда Мили компаниясының белгечләре килер, безгә ярдәм итер. Мин сиңа уңышлар теләп калам. Рәхмәт. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Рәхмәт. Я, Зөлфирә, син инде бу ингредиентларга карада бер күз сирпеп алда. Монда творог юк. Әйе, сырник дигән әйбер булмады бу, аңлашылды. Сырник булмады бу, бәрәңгешник булды бу. Картошник дигән әйбер. Бик тәмле әйбергә шам, мин гомумән яратам андай гүмбә булган әйберне, күкәй булган әйберне һәм укроп булган әйберне. Мин менә гөмбә белән бәрәңгенең кушылмасын яратам шулай. Беразына кызганрак булса, менә бу нәрсәсе суган белән бергә тәмле була. Рецептлар шуны кебек инде. Әйтмәсәм дә. Менә шул эшләргә кирәк булачак сиңа, менә мондай бер әзерләргә. Мин моны алып куям хәзер күз алдымнан. Күз курка, кул эшле инде. Әлбәттә. Как обычно. Как обычно. Шулай. Я булай эшләп, юк, безгә иң беренче гөмбәгә бәрәңгене. Әйе, сиңа бәрәңгене алып чистартырга кирәк. Монда чистартсаң, безнең авылда эшлиләр 2 савыт белән ярыймы, мин авылда үземнең өйдәге эшләргә. Чыгыл 2 савыт белән. Менә бәрәңгене башта бер суга саласың, икенче суга чиста су салып куялар. Шәһәрдә бит инде нитәләр генә раковинасыннан башлап. Әйе, чиста бит. Әйе, шәһәр чәчләп кара әле. Син савытларны күп пешератма әле монда анасын. Син җумыйсың бит аны. Мин дә түгел инде әлбәттә. Менә бит яхшыдан килеп чыга. Анасын чәй катып алабыз, яме? Ярар. Карыйбыз, син инде килен икәнеңне, әйдә. Бары шундый
элек ниләр? Конкурслар, ярышлар, әйдәгез егетләр, әйдәгез егетләр, әйдәгез кызлар дигән мәчет. Әйе, бездә дә була иде. Мин хәтта үзем оештырайм анда бәйрәмнәр. О, менә хәзер оештыручы ролендә мин, син бәрәңге исәпләсәң. Ә мин бу вакытта безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы акционерлык җәмгыяте хакында берничә сүземне әйтеп узам. Тапшырыбызның спонсоры Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча бездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Әлеге савыт-сабаларны сез интернет кибет аша алырга мөмкинсез. Хәзерге соңгы вакытта дип әйтик, хәзерге вакытта да инде ул бик популяр интернет кибетләр һәм доставка һәм шулай үзләренең кибетләренә барып, кул белән тотып карап ала аласыз. Мин һәрвакыт шул икенче метод эшемне кибеткә барып, миңа тотып карарга кирәк. Берне күтәреп карарга, булай, тегесен тишеп карарга, булай сорап карарга сатучыларыннан кибетләре бар Кукмарада. Фирменең кибетләре бар. Казанда 4 кибет, берсе аның Павлюкин урамы 114 адресы буенча урнашкан, Рихард Зорга 11Б, Мусин урамы 23Б һәм 4нче кибетләре ачылды. Ул да булса Ленинградская 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле сәүдә үзәгенең 1нче катында. Бу инде авиатөзелеш районы өчен дибетик, аларга җайлы, аларга бик якын. Менә Дуслар, кайсы адресыга якын, шунда барасыз да аласыз. Сез кайда торасыз? Мин шуны гына өстәп әйтәсем килә, менә теге юл бит Алмаз җиңеп, тәки теге биш күкәйнең башына җитеп. Пашот дигән Пашотны ясады. Кукмара табасын җиңеп алып кайтты. Һәм бирдеме, тапшырдымы? Бирде, тапшырды миңа. Алла, шундый шәп таба. Син аны куллангансыңдыр. Кулландык. Сырники пешердек. Мин бик каты яратам тишекле коймак пешерергә. Нәкъ менә шундый антипригарный покрытие белән, ул бик җайлы яра. Анасы жуып аласың. Бик җайлы, жуам. Яны әйткән булсагыз бәрәңгесен алдан. Тишекле коймак нигә тишекле? Шүпрәле булгангамы? Тишекле юк. Ансының да аерым рецепты бар. Безнең күзләрен безнең Әлмәт районында. Нигә безнең Әлмәт районы дисем сөйлисең син? Чөнки Алмазның апалары да хәзер инде минем апаларым. Шуңа күрә безнең дип әйтәм. Әлмәт районы дип сөйлисең, безнең Әлмәт дип сөйлисең. Әйе. Алмазның апалары. Туктар, Алмаз исемнеке. Ничек аңламадым. Алмаз мөслимнеке дим. Нигә Әлмәт дисең син? Алмазның апалары Әлмәт районында тора. Бу да аңлашылды бу. Менә шул. Бәрәңге өчен бу тамалы була. Туктар, апасы Мәскәүдә дә булса син. Безнең Мәскәүдә. Безнең Мәскәүдә яшәрим. Яра. Безнең яра дәвам итәбез. Бәрәңге хәзер мин бусын алыйм әле. Так, безнең бәрәңгеләр стартапты. Шуны гына әйтәм. Әлмәттә безнең Алина апалар тора. Алмазның бер туган апасы һәм аларның күршеләре Миңсул апа бар. Миңсул апаның супер рецепты бар. Коймак пешерү буенча аның коймаклары шундый тазалар үзләре, и шундый зур-зур тишекле була. И аның өстенә сыер мае, авыл сыер мае да сөртеп куйсаң, тәмле катырылган җиләк варенье белән ашасаң, аннан да тәмле коймак юк. Минем ашаганым юк. Ничек тишекле килеп чыгасың? Әйтегез син. Ничек тишекле? Кайнар су саласың бер стакан, жылы катык. Кайда саласың аны? Жылы катык яки жылы кефир алырга кирәк, 3 күкәй салырга кирәк, 1 калак туз салырга кирәк. Кайнар су салганнан соң 1 калак бәләкәй бал калагы саласың, сода, булгатасың шуны яхшы иттереп. Һәм кыздырасың, табада май саласың әле тагы. Икенче юлы килгәндә мин сезгә монда тәбик мәктәбе. Кушымда булганга. Бу коймак дип аталмый, тәбик мәктәбе атала. Менә шул дигән. Менә шул. Минем бәрәңгеләрем Миңсул апа булдымы әле? Миңсул апа, кайнар сәләм һәм рәхмәт. Менә бер рецепт эше менә. Булды. Безнең бәрәңгеләр инде әзер. Бик тиз тартты. Бик өлгер, бик җитез икәнсин. Рәхмәт. Шалтнар. Ну мөслимләр белән башкача булмый, чөнки минем хатым да шундый бик өлгер, бик җитез. Анда мөслимдә шул эшләр бит нәрсәне. Анда шундый булырга кирәк. Мөслим кияү. Кара әле. Кара бүген мөслим килене белән мөслим кияү икән битәр менә студиядә. Кара әле син, Безгә хәзер беләсеңме нәрсә? Юрга кирәк бәрәңгене каралганча. Без аны җуабыз. Без аны хәзер җуабыз һәм безгә бу бәрәңгене инде куярга кирәк. Менә уларның Мили компаниясының супер параваркасына име. Анда бит исми чаша. Шуңа күрә безгә әлеге Мили компаниясының белгече Евгенияны чакырырга кирәк. Евгения, заходите к нам. Тәмле крашыбыз дәвам итә. Һәр вакыт агачыда безнең белән Мили компаниясының белгече Евгения. Евгения, здравствуйте. Это Зельфира, Евгения, да. Очень приятно. Знакомьтесь, я, пошел. Да. Мы сегодня готовим типа такой оладушек. Должны получиться очень вкусно. Да, я думаю. Я не сомневаюсь. Нам, тут нужно вот это как бы пюре. Сделать надо пюре. Отлично.
Предлагаю пюре творить не традиционным способом на плите, а в пароварке. Никогда так не делала. Чаще всего для оладушек, вообще для теста, когда делают на картофельном пюре, его нужно сделать более сухим. В нем не должно быть жидкости, чтобы это все не расползалось. И пароварка как раз тот самый случай, когда можно приготовить картофель, сохранив в нем все витамины, ничего не уйдет в воду, не заливая водой. Вот мы берем картошку, останется только посолить, чтобы просто вкуснее она была. И не заливая водой, в перфорированном контейнере, он идет в комплекте пароварки, отправляем прямо туда. У нас уже залита вода, она можно времени выбрать. Сейчас узнаем, мы будем использовать автоматическую программу, и нам автомат сам выставит нужную температуру и время. Пюре. Так, у нас это с вами... Картошка. Да, это овощи. В автоматических программах есть и рецепты для рыбы, мяса, круп. Здесь можно даже варить бульоны. И, кстати, не сворачивается белок, и не нужно снимать пенку в процессе варки. Поэтому вы можете, например, поставить вариться бульон и уйти гулять. Там даже есть, по-моему, такой режим токмачло аш называется. Да, Это таски, так, фольклорный переводимый. Отварной картофель, рассыпчатый, в основном не рассыпчатый у нас, и в измельченном виде. У нас с вами там идут четвертинки и кубики вперемешку, поэтому выберем четвертинки. У нас идет рекомендация, куда положить продукты, и запускаем сразу. Класс. 17 минут мы не контролируем, не помешиваем, у нас не убегает вода. Я хочу такую подружку себе. И, кстати, по секрету вам скажу, помните, ваш супруг готовил яйцо пашот? Да. В пароварке его можно приготовить за 2 минуты. Эх, Сразу на 10. Ну тогда не надо было, потому что, знаете, нельзя было зато тогда. мы никогда не ищем легких путей. Конечно, он теперь научился готовить яйцо пашот естественным способом. Кстати, после съемки на следующий день он мне приготовил. Вот. Какой молодец, а? На завтрак. Поэтому приходите к нам. У нас, кстати, по четвергам проходят тест-драйвы техники, и мы весь ее функционал показываем в работе. И потом вы можете приобрести эту технику и уже наслаждаться свободным временем со своей семьей, а технику будет за вас готовить. Классно. Всех телезрителей передачи «Темля Крэш» мы приглашаем к нам в магазины на Назарбаева, 16, на Чистопольскую, 26/5 или в Набережных Челнах на проспекте Мира, 8А. При покупке произносите фразу «Темля Крэш», и вы получаете подарок. А вам я желаю удачи в приготовлении. Ваши руки свободны. С таким аппаратом сейчас все будет вкусно. Все витамины будут сохранены, все будет очень вкусно. Удачи вам. Евгений, спасибо вам. Спасибо вам. Ждем на дегустацию. Да. Спасибо. Спасибо. Шулай итеп, күп мара табасы өчен бүген кискен көрәш дәвам итә безнең ринокта бер яктан конца көрәшәр заларысы. Шеф-повар икенче яктан, Зөлфира Шайдуллина бәрәңгене куйды пешерергә әлегә. Һәм нәрсә эшли? Һәм мин хәзер шампиньон гөмбәсен турыйм. Әйдә. Вак итеп турарга кирәк, чөнки барыбер дә бәрәңге эченә салырга кирәк булачак бит инде аны. Әлбәттә. Бер уйлаганда. Зөлфира. Иң беренче әйтеп китәм. Сөйлисен. Секрет. Дип әйтәм соң инде шампиньонның бик каты суы чыга, шуңа күрә суганны кыздыр алдыннан бергәләп кыздырмаска, башта шампиньонны кыздырырга кирәк. Аннан соң бераз суы беткәннән соң май салып кыздырасың суганны. Шулаймы? Аңлавымча, әгәр дә син җырчы булмасаң, син икенче көннәрең кулинар булыр иде, шулаймы? Юктыр, наверное. Син бит истә калдырасың, теге мен сулап анан инде кыймакчының Ул миңа кызык булган әйберләр истә кала. Ә миңа кызык булмаган әйберләр. Ну, ризыклардан нәрсә сиңа кызык түгел, мәсәлән? Нинди илнең, халыкның ризыгы сиңа кызык түгел? Диңгез ризыклары кызыкмы? Кальмары, устрицы, мидийлар. Ул минем Татар дөньям. халык ризыклары әлбәттә инде кыстыбый, манты, пылау. Пылау әле татарның хәтерле ул ярар. Пылау бик җиңел пешерелә. Мин яратам пылауны. Бик җиңел түгел инде, аны әгәр дә рецептын теге нәкъ менә ничек кирәк шулай эшләсәң, бик алай җиңел димәс идем. Гомумән әйткәндә мин ашырга пешерергә яратам. Яратасың. Мин Ул әле яктан алмазга повезло. Әле мин торт кына түгел, җәй көннәре карантин вакытында җырчылар нәрсә эшләр дип баш каттырган вакытта мин әле алдан белеп шунда массажга алып чыккан идем, әле институтта укыган вакытта һәм ул укуым миңа бик кирәк булды. Җәй көнне мин ярты авыл халкына массаж ясадым. Акча эшләдең. Авыл халкының акчасы барымы? Бар ие, чөнки анда җырчылар түгел ул авылда. Чөнки анда җырчылар түгел, җырчылар булса акчалары булмас. Все, аңлашылды. Сер булмаса күп мәшләдең инде.
Сыр булмаса. Ну, яра, әйдә булай. Мен яра мен тоже акча турында теге сораганнарны. Синең бер сеанс ничә сум тора диләр, шунысы кызык. Ярты сәгать ясыйдым 300 сум. Ну, Нормально бигәт бәя булган әле бу. Минем Бу әле бәләкәйдән Положески. Бәләкәйдән кулларым бик каты, минем хәтта кайр вакытта бер юлы шундый Сине малай кеткәннәрме әле? суч әйе. Әти хәтта балта салып ята торган булган баш астына. Бик каты малай кеткәннәр. Шундый бер ситуация булган иде. Банкетта вакытта юбиляр килде дә, кулын сузды, бик зур рәхмәт Зөлфирә диде. Мин алдында сәламәт булыгыз дип кулын кысканым. Бүтән айтырып мужиклар кулын кыса күрмәй ярыймы диде. Әйе. Напта. Бик каты минем кулым. Син армрест белән дә шөгыльләнмәдеңме? Сабантуйларда. Заниматься итәйме? Беренче урын ала алырмы? Алайым. Чөнки мин весовой категориядә бүтән кеше юк. Син бер үзең. Миңа каршы 5нче сыйныф укучысы иде. Ярар. Шундый татар Тута. халкында шундый әйтем дә бар. Алмаз шүрлеме синдән бераз? Юк, мин алмаздан шүрлим. Татар халкында шундый әйтем бар, әгәр дә хатын кызын кулы каты булса, ире аннан бик күпкә өлкән була дип. Дөрестән дә шулай. Минем Ну, әлбәттә сине җиңәргә бер юаш кына күз алдына китер, юаш кына ир булса, син бит аны Бәлки, Алмаз да синдән. Мин диге тапшыруны караган идем Алмаз белән икебезне. Мин анда чебеш кебек кенә. Алмаз янында. Мен бу әйтер. Там ситләр синең мыйына бардым Алмазга карап. Әйе, бераз гына булай. Шуңа түгел. Көчле. Мин һәр вакытта үзем янында Май бирә, май. үзем янында көчле, Кеше күрдең инде. зур, үзеннән күпкә өлкән кеше күргәнем. Бүтән салмыйм, пока. Су чыксын. Ат, кулинар еме карап әзин. Ярар, әдәт син эшлә. Тоста мая кылырга тиеш. Без синең Теләчәрәнең Савыш авылыннан икәнен беләбез, име? Әйе. Бик матур авылда торабыз. Ярар, мин сине шулай ук әле Алмазга хәтта күптәнрәк белгәнмендер дип беләм, чөнки без бергә эшлидек. Туры килә диләр шулай. Булат абый мине Саба юлыннан гына алып китәләр. Әйе, шуннан гына чыгып алып китә диләр. Әйе, концертларга. Бу каты кызган. Аны каты кыздырган күрәсеңме? Майы итә башлады. Май яна башлады инде. Ага. Сал ясап. Бисмиллахиррахманиррахим. Белмәгән кешеләр өчен кыскача гына үзең турыда менә сиңа блиц. Дуслар, мин 3 яшендә беренче җырын җыладым. Концертка чыктым 6 яшемдә. Мәктәптә бөтен концертларда катнашайдым, чөнки мин җырчы. Мин Зөлфирә Шайдуллина Мирзаянова. Альфред кызы дип әйтергә яратам үземне. Мин әтиемнең исемен яратам һәм әтиемнең үзен ярата идем. Бәләкәйдән җырладым дисәм дөрес булыр. Әле әтинең һәр вакытта шундый шаиры бар иде. Кызым, син туганнан бирле җырлый башлагансыңдыр дип әйтәм, әти нигә алай дип әйтәсең? Чөнки син тудың да акырып елыйм дип әйтәм. Акырып елый идең. Хәтта мин Тавышың көчле иде дип. шуның кадәр түзә алмыйча урамга чыгып китә идем дип әйтә иде. Шул вакыттан тавышларым килеп яткан соң син балакаем дип әти килә иде минем һәр вакытта. Беренче җырың нәрсә булды? Нинди җыр? Хәтерлисеңме? Хәтерлим. Ну, инде аңлап җырлаган җыр. Месра теге бала чактаганда. Сәфсә без сине. Зөлфия Минхаҗевның җәй айлары бигрәк ямьле, карлыганлы, җиләкле. Җәй айлары матурлата һәр көнне табигатьне. Кушымтасы. На-на-на-на-ни-лай-лай, тугайларда тургайлар, талларда сандугачлар, күлләрдәге балыклар, урамдагы балалар, җәй килгәнгә шатланалар. Бу минем иң яраткан җырым бала вакыттагы. Молодец. Бурында гадәттә шәбәт ярдар. Үзегезнең балаларыгызга да шушы җырларны өйрәтегез. Әйе, амин, шәйбәсен. Амин. Стандартный ход. Матурак җырларда өйрәтергә яраткы. Так, әйе. Сәхнәгә алып менгән шул җыр булды беренче. Бу Алып менгән дип, бу авылда аннан соң мине балалар бакчасында һәр вакытта җырлатар. Әмма мин җырларга яратмый идем. 11 яшемә кадәр мин бу һөнәрне бөтенләй җаным тәнем белән сөйми идем дисәм дә дөрес. Җырлатсалар да. Җырлатсалар. Минем әти белән әнинең бик җырлатасылар килә иде. Әле шундый вакытта булган мине әниләр, дәвәниләр безнең гаиләдә хатын-кызлар Эшли сөйлә. күбрәк дип әйтәм мисалга. Мин эшли сөйлим байда. Сиңа хәтта бер кунак булган иде. Ул бөтенләй сөйләгәндә бернәрсә эшләми, беләсеңме? Әйе. Юк, мин алай, мин һәр вакытта ике эшне бер вакытта эшләргә яратам. Алай вакыт тизрәк үтә. Әйе, күп иде. Күп иде һәм әтинең әйтә торган сүзе бар иде. Сиңа ди, кызым ди, бер конфет бирәләр иде, син шуңа ди
сатылып жырлайың ди. Француз бар. Жетмей ме? Жетті Юк, керек. суган күбрәк булган сайын тәмрәк була. Һәм нәрсә дип әйтәсе имәлем? Мирзаянова нақалы. Әйе. Бу, кстати, бөтенләй бер шулай. Бәлеш пешергәндә тем более. Тұз саласың ма? Туз салам, біраздан су шықсын да. Ярар, әйінді. Соңынан мен мектепке оқырға кірдім. Мектепте оқырға кіргенде мені конкурстарға жібере башладылар. Һәм шунда мен өзіме... Зельфира, ширикке яқшы белге керек ме? Керек. Бар конкурсқа. Жоқ, алай болмады. Мен ғылымен мектепте оқытушылар һәр вақытта поддерживали деп татарша ничек екенін білмеймін. Әлбәт, мен яқлы болдылар деп енді. Амалар қалема кірділер деп әйе. Оқытушылар да бек яратар еді менің жырлағанымны. Аллаға шүкір. Шушын фырсаттан файдаланып, аларға сәлемін йолlayым. Оқытушыларыма. Негізі рахмет сізге мені оқытып шығарғаныңыз үшін. Суғанына салып жіберейік. Мен де ойлаймын саларға керектір мұны деп. Һәм оқы бітірдің де сен? Мектепті оқы бітірдім. Мен 7-ші сынып, мен бит әлі 11 yaşıma kadar футбол ойнадым. Мен даны бүтін кішіге, бүтін жерде айтам. Мен бірінші іштен бұл тұруда. Әйме? Профессионально. Профессионал малайлар білем мен гіл туп тибе айдым. Хәтта әти менің велосипедімні сендіреген мінгізіп, ешіріп қойайды менен. Дәуәнейім. Менің дәуәнейім менің достым еді. Бәлекей вақтында дәуәней сендіреге мініп, велосипедімні менен кері алып шығып. Дәуәней алып шығып шуннан. Әйе, менің дәуәней һәр вақытта сірдәшім, достым, ең яқын кішім болды. Вот, молодец, дәуәней болған бол. Әйе. Уйна деп келейті әйдім. Ер, тип, тұқна, тип. Әйе. Әтең яратмаған әйді футбол ойнағанда? Әти яратмайды. Әлі мен түнне білен бір күнде еске алып тұрдым. Түнне білен қайтып, мен бәләкей уақытта Спартак командасына Жан Атадыр. Көзден еш шыға башлады. Жан Атадыр едім. Мұны қошиға әлі? Жоқ, мен ойнағып. Бұл ішлей. Йылы пішіреміз. Субханалла. Һәм түнне білен көрсәтәрі бетінде ол передачаларынан бірінші каналдан әти шығып, телевизорны сөндіріп қоя, қызым, бұлды, қарамайыңыз ең қарышын деп. Міне, шушы ширен менен... Әти, менің бет Лига чемпионов бара, міне, групповой этап. Ол бар бірді алар әни білен, әни менға соңырақын айтты, біз бек қорықтық, сені малайша болып қалырсың деп, қызым деп. Әмі бұл менің ширем айтам, бет 11 yaşıma kadar гына барда, соңынан мен жыр өлкәсіне кіріп кеттім. Футбол енді қызықсыз бола башлады. Жылы сөйлем, көңілім әтті. Әйеші футбол. Алайса... Һәм жырлай башладым мен, конкурстарға өйре башладым, өзіме достар таптым. Алар футболисттар болып шықмады? Жоқ, алар аның бірсі спортсмені еді. Нәрсе айтсам да, меңа бек ұшады бұл өлкәге кіргендіме, мен бірде ялғышлық ішләдім деп ойламын, өкінмеймде, өкінерге язбасын. Ол мен кішіге өкінерге рамын бұл тұрмышта. Алайса футбол білен соңғы сұрау, қазіргі уақытта сенің жанатқан командаң бар ма? Сен қызық мол тема? Yok da тегеп қаралаштыр қаласың? Yok деп айта алмайм, Рубин командасын яратам мен, һәм Реал Мадрид. Болды, Реал Мадрид һәм Рубин болды. Әйе. Екісі Р харифіне. Әйе. Чөнки исемінде де Зельфира бар, әйе. Әйе. Аңлашылды. Логика кішілі менде. Я. Демек спорт білен болды қазір. Аңлашылды, анасы сен бітіне оқыра кірдің музыка кілиетіне. Музыка кілиетіне оқыра кірдім. Училище, ілікке училище кілиет болды. Вокал бөлігіне. Бірінші курс, әйе. Бірінші курсқа кіргенде мені Римапа Ибрагимова өзінің классына алды. Мен аңа да бек зор рахмәтлімі Римапа. Бек яқшы кіші, бек яқшы оқытушы. Кіші боларақ та әйбет кіші боларақ та бек яқшы кіші ол Римапа. Біздің күлиетте бетінде барыбыр да оқытушылар өзлерінің балалары шекілі етіп һәр вақытта біздің яқлап, балақайым әйде кел деп біздің һәр вақытта артымыздан нетілер оқытушылар. Бір қиын сөз, ауыр сөз әйткенлер болмады. Андан соң 3-ші курстан мен көштім Клара Хайрединова классына. Клара ханымға да бек зор рахмет, Клара Акрамаға да. Мен бек көп білімдер берді. Мен опера сопрано болып жырладым әлі мен 2 ел. Колоратурный ма? Колоратурный түгіл, лирика сопрано болдым. Фольклордан біздің оқытты Венера Хасановна, бейік оқытушылар оқыттылар біздің, Аллаға шүкір. Мен бек сенем. Өзіңе сәхне үшін кереклі, яқшы. Әйе. Клиетте базын аласың. Соңынан деп, шышы клиетте оқыған уақытта мен 2-ші курста едім, 17 яш едім меңа. Ялғыш қына мен Буа Сабантойынан соң, кешке Сабантойда Ферзер абой Мұртазин білен таныштым. Менә бұл менің бек бәқітлі случай деп айтырайым.
Фирзат абый белән без шуннан соң танышып, бик күп җырлар яздык. Безнең танышуыбыз да бик кызыклы гына. Фильм беренче җыр ничек булды? Беренче кар җыры булды минем шәхси җырым. Үземнең Фирзат абыйга да минем бик күп рәхмәтләрен әйтәсем килә. Без әле дә аның белән эшлибез. Әле дә бик матур җырларын бирә. Әле дә дуслар. Да бик яхшы кеше. Әйе, Алла шөкер. Турысын бәреп әйтә торган. Әйе, нәкъ шулай. Хәзер без ничибез? Безнең бәрәңгебез әзер булмагандыр әле? Бәрәңге пешеп чыкты. Тукта, кара. Кара секундда менен кара әле. Ничә секунд булган анда? 6 секунд. Yok 6 sekund kalganmı? Yok 0,5 5 minut 5 minut kalgan 5 minut kalgan 5 minuttan bizni kapışıp çıkacak. Biz ana ondan sonra ana tegi soğukta bulamık idəşək biz olay birden. Bulamık idəbiz də. Alabilirsə. Bunu içine salabız da kalgan Min yarım ama az günə süt salam. Sливочный başa. Sağ. Bu bizim bərəngə bulamağına indi. Benim uylamışaq ziyan bulmazdır. Güley salsan da Julian'da da şahit da güley salsan da. Sen yalışmasan Bulat abi Julian yaratam deb aytding bu. Bir geldi. Ettim bit менә моның белән бәйле бит нәрсәне. Минем әниемнең Суган гимбә булса яраткан ризыгы шампиньоны. Бик ярата Julian. Аны шикелеште ашап була. Әйе. Менә Шампиньонны? шампиньонны менә? Әлбәттә бу. Ашап күрсәтегез әле, пожалуйста. Шундай ну теге аны тузларга кирәк беләсезме? Аңа нәрсә булсын, аны бит. Беренче тапкыр күрәм, беренче тапкыр җитәм. Тәмлеме шул? Мидә калып карыйм әле. Аның үзенең бер аерым тәм бар. Тоз. Булсымы? Бу бик күп булыр миңа. Нормально инде, нормально дим. Син барча бу яшеңә җитеп, шигем башаганы юк иде менә. Тәмле бит. Вот тәмле бу. Аны менә кизенә кыздырып алалар бит, аны хәтле бишеп тә чыкмый инде. Ши яшадан башадан, аны байда ашап була. Я урманда йөргәндә ничек ашаганнар дип уйлыйсың? Беренче тапкыр. Вот тәмле. Evet bu. Димәк, без хәзер нәрсә шисе Ой, калды? салам хакыбрак итеп. Безнең сыер май юк микән Булат абый безнең монда? Бәлкем эзләп карасак, бәлкем табырбыз. Шулай итеп, дуслар, безнең буламык. Бәрәңге буламыгы почти әзер. Бер штрих калды, ул да булса. Сөт. Без инде моңа сыер мае салдык әзрәк. Так, без моны кушып җибәрәбез. Кушып җибәр. Бисмиллахи. Үзең бик сыйып булмасын, син бит анда кәттик ясыйсың була. Әйе. Булдымы? Шуңа күрә әзенә сөт салабыз. Һәм бер күкәй. Шунда ысытасың. Әйе. Әйдә. Беткән вакыт, беткән инде, әйдә ди. Безнең монда суган, гүмбә, сыйык май, ак май. Süt. Әзрәк. Абысын сыйып охшар. Әйе, бик тәмле менә бу әйбер дә килеп чыкты. Мен бераздан әйтә. Дегустация сармыслар менә мондай. Булган бит? Булган. Булдымы? Ала беләсеңме шөт дип? Ага. Фейс, бит точно. Син футбол уйнаган кеше бит әле, ничек син белмисең инде моны. Так, кирәк булса мен сиңа кашык та бирәм. Тук. Абыларым калдырма инде. Не съемный менә бу? Юк, съемный да ансы менә бит алып битер әле. Кая әле Булат абый? Ничек өчен эшләмим бүген? Мин гомумән монда эшләтүче кеше генә. Әйе. Эшләтүче. Һәм ашаучы. Хатын-кыз кухняда булганда Дегустация ясаучы. Юк, Алмаз чынлап та булышамы кухняда? булыша. Я? Алмаз бик тәмле пешерә. Алмазны сөйләлә, ни ди ул? Алмаз ул бик Макталы. әйбәт дияргә яратмыйм мин кешеләр турында бик добрый дияргә яратам. Ул бик добрый кеше. Эчкерсез ул Алмаз. Моны ничә тип алырга микән? Моны байтып биреп алырга кирәк. Мактасам күстер дип куркам. Әйе. Ой, менә тагып та куйдым. Ага. Ул мине һәр вакытта шаккатырга тырыша. Мин Сюрпризлар ясарга ярата. Туган көнеңдә син шулай булды инде. Приятный итеп шаккатырга тырыша. Бу иратларга, Точно, бер нәрсә бөтен белмәгән иратларга хас әйбер түгел дип әйтәсең. Сизмәгәнеңме туган көнең? Сизмәдем, белмәдем. Мин гомумән нәрсә булыр микән дип теге уйлап йөри торган кеше түгел. Мин яратам миңа шок ясаганнар, теге приятный сюрприз ясаганнар. Мин шуңа күрә уйлап, телефоннарына кирип, актарынып, кем белән ялгышам икән, нәрсә әзерлим икән. Андый гадәтем юк. Пыш-пыш килеп сөйләшә икән, читкә китеп урамга чыгып сөйләшә. Мин яратмыйм әйтергә. Һәм нишләп дип әйтәм, миңа шуны сорашый Алмазның менә кеше бит инде кияүгә чыккачтан безнекеләр, сезнекеләр дип аерга ярата бит инде. Бездә андай әйбер юк. Мин шундый шат шуның өчен. Алмазның апалары, туганнары
Миңа бер туганнарым кебек, минем бер туганнарым Алмазга үз туганнары кебек. Аңа да шок булган, просто теге бибрикны ишеткәч. Әйе, шул бибрик бөтен эшне эшләде дә куйды. Бибрик. Хәтта мен дә истә калдым нәрсә икәнен. Әле сораган идем сезнең районнардан, башка авыллардан, сабалардан анда ишеткән юк диде. Ярар, монсы аерым бер тема, аңа кайтып тормыйбыз инде. Мин йөзекләрне салам. Әйе. Йөзекләрне салам. Бу бәрәңгене Булдымы безнең менә котлет кенәсе калды. Сара берсен ясап тидек дә. Так, безнең табанны ярыймы менә байтырсак? Ярый, табанны байтырсак ярый. Байтырабыз. Бисмиллахи. Табанны жылтабыз. Рәхәтләнеп. Кыздырабыз, май салабыз әзрәк. Әйдә безгә 2 котлет ясасаң җитә. Ярар. 2-не ясасаң, Ярар. калганын булайган аша бетерәбез. Ярар. Кушып. Кыздырмыйча. Кызсын инде башта, туктале. Әле без куйдык кына бит әле. Безнең монда панировочный бер дә бар. Так. Мен қолны юшлап алайым әле. Әлбәттә. Сырники ясаганда қолны салқын су белән юшларга кирәк дип әйтәләр. Ул дөрестән дә шулай. Творог кулга ябышмасын өчен. Ну бу сырник түгел инде, Бу бәрәңге. Шуңа охшаганрак әйбер. Әйе. Буламаган бик сыйып булмаганмы? Юк, нормально. Син монда берни ясаганың юк. Беренче тапкыр. Мин бөтенләй яратам беренче тапкыр бөтенләй беренче. Мәсәлән, ясап карагаймы? Әйе. Әйдәм сиңа гөмбә һәм дә суган өчен аерым менә кашык бирәм. Ярар. Ярыймы? Менә шулай итәләр. Ну, мин дә бик хөрмәт итәм, эшне курыкмыйча эшләүче кешеләрне менә шулай. Эшләп карама, юк, эшләп карама, юк, әйдә, эшлибез әйдә. Мин бер кызык. Син бу кыядан сикереп караган бармы? Юк, йөзә беләсезме? Юк, ну әйдә сикереп карыйбыз. Мин бер кызык сөйләсәм ярыймы ул? Ярый әлбәттә. Фирзара буларга кайткач, язлыкта Найла апа белән без чыгып киттек бакчага. Найла апа Фирзара абыйның. Найла апа Фирзара абыйның бердән бер хатыны. Бердән бер һәм каватламас хатын дип әйтсәм дә дөрес булыр. Найла апа белән чыгып киттек. Алар инде ел саен 150-шәр, 200-әр каз алырга яраталар. Булып чыга түгел соң бу безнең. Свое производстволарның инде. Һәм казларга дип кукуруз утыртабыз. Мин әле гомердә дә кукуруз утыртканым юк. Фирзара абый үзе комбикормалар ясап, шулай кукурузларны тарттырып, казларын зур-зур иттереп үстергә яраталар инде алар. Һәм Найла апа әйтә, кызым, син кукуруз утырт әле инде. Әйтәм, яра Найла апа, без вопрос дигәндә, кукурузны аны менә мондай аралары утыртырга кирәк икән. Мин Найла апа менә бу нормальныймы? Нормально кызым, дип мин алдында подряд түтәл буенча сиеп киттем. Аны Фирзара абый кайткан бөтен кешегә сөйли инде. Бер заман кукуруз безнең кадәр булып үсте ди, казларга ди нишәтеп алырга белмибез ди. Шундый рәхәт булды ди, казлар шул кукуруз астына кирип китә ди, шуннан югалмыйча ди, шул кукурузларны ашап кына йөрделәр ди. Менә шундый кызык историялар булган. Хәзер ел саен Фирзара абый һәм Найла апа кукурузны шул метод буенча утырталар. Так. Булат абый, без моның күкәй сарысы белән сыларга утканбыз. Менә син Әши камырны кабартмалар куйганда, пешер алдыннан гына менә шулай күкәйнең сарысы белән кәндә, камырлар менә шулай күпереп, кып-кызыл булып матур булып чыга. Мин белән бездә шәңгәне шулай эшлиләр. Шәңгә дигән ризык синең ашаганың бар микән, юк микән? Шәңгә нәрсә белән була әле ул? Сездә бәрәңге пәрәпәше дип аталамы, ул пәрәмәше? Бәрәңге пәрәмәше. Якмыш дип аталамы? Камыр өстенә бәрәңге буламыгы, бәрәңге буламыгы өстенә шул йомырка сарысыннан. Сарысына түгел инде гомән, агын да ярый. Булгаталар да шул цеттәләр. Мин беләсеңме, нәрсә яратам Мөслимгә кайткач, әни пешереп куя. Бәрәңге тәкәсе инде. Кишер тәкәсе. Ха? Аштәнне бер ул. Сез кишер тәкәсен Кишер тәкәсе. Кишердән инде алайса. Бәрәңге тәкәсе, бәрәңгедән. Безне менә моны күкәй сарысын сөртергә берәнсә булыр микән? Әлбәттә булырга тиеш, әгәр дә мин эзләп тапсам. Хәзер. Так. Менә монда бер ярыймы? Ярый. Biz bunu yendemiyimiz mi? Туктале. Ama mayı ciddi misin? Җитә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Так. Әйләндерәбез Булат абый. Nima? Булай итеп әйләндерә торган әйбер кулсаң. Әйләндерә торган әйберләр күп алар бездә. Бездә төрле әйберләр бар. Менә монда бар. Бит әле моны беренче тапкыр пешерәм. Нәрсә икәндер белмим. Минем уйлавымча нормальный әйбер булган. Күрдем, үзем шикелле зур әйберләр. Әйе. Әйдә бу ягында сыла да, аннан безне. Әйдә икенчесендә шундый, икенчесендә калганнарны әйтәм, бу Курсын киләме ни? Курсы килде.
Инде төшке аш вакыты килеп җитте. Сугыш булып торсын ди. Көрәш булып торсын. Обед расписание буенча хәер. Так. Тагын шулай салабыз. Ярар, Үзем. Инде беләсезме ничек яшь өйләнешкән парлардан шундый бер тузсыз сорау бирәләр һәр вакытта. Сезгә аны бик күп бирә башлаганнардыр инде. Өйләнешкән чак кайчан да алып кайтасыз дип, шундый темалар, сораулар бирә башлыйлар. Бигрәк тә беләсезме, өйләнгәнче сорый башлыйлар, кайчан өйләнгәч инде кайчан бер кайтасың дип, бер кайткач, кайчан икенчене кайткач, өченчене, мәсәлән, минем очракта 3 кыз булгач миннән сорыйлар. 4-нчегә малай алып кайтасың. Шулай ук сорыйлар. Сорыйган туй әйтәләр әле, киңәштәләр. Хәтта язалар, төштә күрдем сезнең 4-нче точно малай була икән дип. Төш дигәннән безне мин кабам инде ярыйм ачыламас, пожалуйста, мин суларга тоттым кулымны. Төштә мине бик күпрәк Зөлфирә, син кыз бала алып кайттың, син малай алып кайттың дип. Балактар, бер белмәгән кешеләр шулай итеп төшләренә керем. Төшләренә, башка кешеләрме? Сиңа язалар. Миңа Инстаграмда һәрвакыт язар. Мин үзем күргәнем. Үзең görсәң, икенче кыз була дип. Дәвани гел әйтә иде, әгәр дә кызым төшеңдә малай күрсәң, иманлы кеше буласың дип әйтә миңа Дәвани гел. Дәвани булган. Ан тәрбиясе яхшы ләкән бугайсың. Дәвани яңа эшә битереп башлашам. Безнең бит авылда булганда, мин Дәвани белән үскән бала. Һәм минем теге урамда гына икенче Дәванием дә бар. Яни безнең әни белән әти гомумән авылдашлар. Икесе бер авылдан. Ой, Зөлфирә, мин үзенә баттым моны. Ах сине, давай. Моны батылмады да. Инде ул булама куп, ябышты да куйды. Йомырка саз булган шуңа ябышмый ул дип. Так, бәлкем булгандыр инде ул. Менә безне алып. Минем уйымча булгандыр дип билем. Ой, табысы бәләкәйрәк biraz. Ябыштырып куябыз аны, без җыламагына, яме. Кызларны җылаганын гына жаратмыйм менә шул. Әйдә мой сорау. Нормально булды, нормально. Әйдә, тундырыйк әле мойны. Миндә тундырасы килгән. Ничә куркасыздар шул май салырга? Без бит кызлар. Тазарудан куркабыз. Ризык ул үзенә кирәген ала да, кирәкмәгәнен шунда калды. Дип ашыйбыз да, аннары күлмәккә сыймыйбыз. Ярар, специаль марафоннарда узгансыз әле. Без марафонда уздык. Бик әйбәт әйбер булды. Җиңдегезме? Җиңмәдек, әмма мин үземә кирәк кадәр килограммнарны югалттым. Хәйне кире җидем юк килограммны. Бик җыгансың. Чөнки гастрольдә безнең һәр вакытта бәлешләр, тәмле пирожкалар. Ашамасаң үпкәлиләр, әйме? Ашамасаң үпкәлиләр. Ну, ашысы да килә. Анда сәхнәгә күп энергия чыгар. Шундый бик зур рәхмәт безнең тамашачыларга, шуның кадәр якты йөзләр белән, тәмле ризыклар белән каршылар, тәмле ризыклар белән узатып калалар, кайнар шәйләр белән. Аллаһ рәхмәт яссын. Амин. Амин дип әйтегәлбез. Так. Безнең булары кызганчы. Әйдә соус ясап атабыз. Юк, инде соус кирәкмәй дә. Җырла да булды менә. Булды. Ярар кадәрле бераз җыр. Синнән җыр. Момент башка нәрсә килә, шуны җырла. Юлда килгәндә шуны җырлаган идем. Бу бәлки инде миңа туры килә торган җырда түгел. Безнең Дәваниның һәр вакытта җырлый торган җыры бар иде. Бездә бик таулар барла, тау астында таллар бар. Талыда яфрак бездә сагыну, сездә нинди хәлләр бар. Талыда яфрак бездә сагыну, сездә нинди хәлләр бар. Бу минем мәрхүм Дәваниемнең иң яратып башкара торган җырларының берсе иде. Идә булган вакытта һәр вакытта шул җырны җырлап бирә. Күңеле тулган вакыт булган микән. Һәм шундый рәхәттә тар җыры ул. Безнең менә шундый съемкалар булганнан соң мин өйгә кайтам да Дәвани турына бераз әйтсәм, "Эй кызым, рәхмәт сиңа" дип Дәвани һәр вакытта шулай кочаклап ала торган иде. Кстати, бу җыр шулай ук минем татарча өйрәнгән җырлар арасында беренчесе дисәм дә була. Әйме? Мине бик каты тырыштылар өйрәтергә бу җырны. Бар мин җиренә җиткереп башкара алмадым. Ну, үземчә. Син булата бөтен эшне җиренә җиткереп башкарасың. Рәхмәт, рәхмәт. Менә булды. Дуслар, безнең шуның белән булды. Менә бик яхшы килеп чыкты. Мосын хата әйдә бер таба әйләндерә алабыз, менә берне әйләндерә. Моны аларгадыр. Юк, бер әйләндереп алыйк, менә бу җирдә бераз тагын. Мотор төскә керсен дә. Бу инде булай да әзер ризык, уның бәрәңгесе кирәк түгел әйдә, әйләндермә. Ал син аны. Бәрәңгесе пешкән, гөмбәсе пешкән, суганы пешкән. Дуслар, безнең әле монда рубрикабыз да бар, Зөлфирә өчен киттек әле.
Зөлфира, біздің рубрика былай деп атала. Аха. Танып біл, мәселен. Есе ешітіп біл, есе шамалап біл, білмеймін. Ярар. Біз сеңа таныш болған жырларны көпшілік шулай. 5 жер қоябыз, ләкин башынан ақырына түгіл, ақырынан башына. Анда рубриканы сен ешіткенің бардыр енді. Бек популяр шынды рубрика, уйын. Сеңа білерге генә керек, әйе заққа сумайбыз. Білмесем меңа бір нәрсе де болмай ма? Білмесем бір нәрсе де болмай. Ярар. Ешкен бойы бір нәрсе болмай шақ. Бірінші жыр. Регина Темирбулатова. Әйе, жырын енді. Яратам шушын көңілін сүйен бәқіт бұл. Тауыштың бір түнеті де қатырдатмей ма? Мен яратам, бит бұл менің жыр. Yok, ақырдағы. Кетінде сен жырман енді өз әлі. Минеге. Мен яратам, мен яратам. Жарыңа жырға берай, әйе? Мен яратам, сіз өзіңізге қарағыз. Вот шуны жыр. Айдар Абы Темирбаевның матыр жыры. Маладис, отыр, мұнсы үшін бишлі. Так, кеттік алдағы жыр. Қорқам. Айдар Абы Ганимов. Анын тембрын біркім Бұл бит біздің медляк. Түгіл ме? Yok Aydar Galimov bu. Aydar Abı ismim normallikte жырлады. Оригинал. Айдар Абы Ганиевтің жыры. Ол радиода тыңлата тұрған жыры бұл мұның. Айдар Абының. Мен бұл жырына исмін білмеймін. Матыр жыр. Матыр жыр. Жырның исімі де язмышны біреуде сайламайды. Матыр жыр. Мен Айдар Абының. Тауыш, әлбетте сен Бұл мен ең яратқан жыршым. Ең яратқан. Мен сеңа келіп қояды енді рубрика шына ғана бітіреді. Ярар. Әлбетте Айдар Галимов кеттік алға таба. Міне бұл жыр. Исімі тәмлі. Кавказ. Темповой жыр. Жырлайын. Жырлайын? Ауыр екен, еме? Айдар Акипов. Айдар Акипов. Нәрселер. Ташыман Айдар Акипов. Қара түсті. Жейкіне жиі башыйыз. Қара милеш. Тәмілі шындай бар енесі қойнатмасы. Сенің көзлерің... Қара шымырт. Жоқ, тағын қалды. Қара милеш. Жоқ. Қарлыған. Міне. Қара. Қарлыған, әйе. Қарлыған. Әйе. Матыр жыр, Айдараның. Бик матыр жыры бейгіт. Неше жыр болды? 3 жыр болды. Так, тағын бір жыр. Қорама сен жазуын. Yok, мен көрмеймін. Мен яратым подглядь. Тота, yok, тота, мұнсы Мұны мен білем. Мұнсы түгілі, жоқ, мұнсы түгілі. Мен ялғыш қойды мұнсы. Сен мұнсы білмейсің, тота. Мұнсын тыңда. Филипп Кахиров. Қайда сен тауыш вер, қайда. Шыл түгіл ме? Әйе. Филипп Кахиров. Шебью. Так. Hem tağın әйе сыңғысы қалды, еме? Сыңғысы. Güzel razı tutun mu? Не исключено. Бигрәк үзал башлана еме? Әйе, bu. Bu ахырыдыр bu аның, ахырына шындай. Башы түгілі bu аның. Ахырыдыр. Ришат Ахматуллин. Алланың шын турецкий рахмет.
Турецкий рак. Не үшін, чүнки турецкий. Bu Aliya Karaçevirni bilen bularning kliplari da var bu. Mahabbatim tug'ilmi bu? Ayya. Sen hatta originalda tonlat alamani. Ayda güzelim. Mahabbatim. Ayye. Şuşa. Aşim bilasizmi hocam? Sizlar bilasizmi hocam? Ayye. Mahabbatim. Qo'shimtasi. Yaktı önümdesin, tatlı düşümdesin, hıyalga uğrayken süyülümdesin. Sen yoksa kim şahsın? Jırşım ellesi? İyi. Oldu. Rahmat. Zülfira, bardım. Sime jırşı, senin jırşı ikaning indi senin qonuna singa, sen bütün jırlarını bilesin, süzessin, tuyumlusun. Şuna jır dersinden bugün sana mening de o'qituvchi bo'laroq Sizbek fonni bitirdingiz. 5ta belgisi qo'yaman. U vaqtda KGPU edi, pedagogik universitet. O vaqtda men ham yuqori maktabda ishladim. Mana bu U siz nechinchi yilda edi? 20-yilda yilda. Men как раз Bayaningiz bor bitali. Kim o? Bular xizmat. Ayye bilen. Shuni da vaqtda Mana bet. teatr orkestri bor bitali. Nafisa Xayrullina. Ayye. Ana da vaqt. Siz bit büyük o'qitushi ekan bu tabii. Bile kışı buldular, gördün mü? Beni o'qitib qo'ying. Mana shu hurmatga men siz yaxshi ne bir. Zarar, buldu, rahmat. Buldu. Rahmat. Qaytib ketsang ne bo'laman? Bu bittalardir deb sanasi keladi. Men qo'rqqan bo'la tabii. Yo'q, ayda boshlab qaraymiz endi. Boshlab qaraymiz fotografiyasin. Shinobda fotoda kibikmikan? Biraz kuydirib olsak, qotirib aytib. Kiygan bitu ziyonmi deylar. Biz mayonezrak soldik. Papashnilar. Tak. Qo'ya qarayman, Gumbasi var, o'kirib. Bilasizmi, fotografiya yasaganda nechatalar gumbani mana shu aytirib, qirina baytirib yopishtirib qo'yarlar. Yo'q, bu endi 100% to'g'ri kelgan. Men o'ylayapman. Men bunda baylamayman-da o'rniga. Alo, photoshoplangandan kebek. O'sha endi tezroq. Gumbali jira. Gumbali qirina shayda. Tutib ayda o'zim tutib. Yo'q, men o'zim. Men u yoshdan chiqdim endi. Meni o'sha o'tirgan tak. Bismillah. Men shunday baxtlanishim deganda bu ikkovini ana birsi meni o'sha bidiradi. Yarısı var ama. Shunda qolmay hozir. Men olmazimga shu aytirib pishirgan sayin sirib yarısı bo'lganmi? U yarısı bo'lgan deb aytadi. Shu deb kina aytami? Yo'q, beklamni o'g'ilmotirim deb aytadi. Mana bunisi anchiklar darslikka ko'proq o'xshash. Rahmat. Молодец, afarin. Bugungi topshiriqimizning jinguvchisi Rahmat. Zulfira Shaydulina Mirzayanova deb aytira qo'shdim. Ayye. Shaydulina Mirzanova. Men seni shun ko'ngildan qutlayman. Rahmat Bulatavay. Bu sizga men sizning to'yingizga kela olmagan edim. Sen bizning konsertimizga kel. Bizning Alloh birsa tezdan Sholda bo'lar konsertimiz. Yaqinroq yo'qsa bunda Qozondaga. Qozonda bo'lar. Mana Filarmoniyada 2 kun. Qo'ya qo'ldan chaqirib. Mana hozir biletlardan ketamiz. Men aytmayman de uyima xatni keltirib bering, chaqirib biletim deb, ya. Shunda keliriz, ikkinchi topshiriqdan olib keliraman. Siylashdik. Sholda Qozonda konsert bor. O'ngishlar bilan o'tsizga 70% bilan. Allohga shukr. Ruxsat etilgan shulay. Hozir shu bilan tamli oshlar bilan siyla olmazimni. Rahmat. O'zingni siyla, aniyingni, quda-qudagilar demingda. Ayye, tuğanlarımızın qısqasi. Raqatlarni siylanib yashagiz yema. Men shunday yo'ratam bu tovoni. Albatta, ko'k marabit. Hali tamam paketida bor ana. Aning paketi ichida to'g'ri narsalar bor bo'y. Bor, bosh paket tugul. Bunda endi debit, kredit, yangi jurlar yozib bor ichida. Yarar. Yangi jurlaringizni, tekstlarni, yangi o'yinlar, yangi datalar yozilgan. Ruchkalar bilan bunda bor istaymiz sizniki. Rahmat. Bunisi sizniki, bunisi sizning oilangizga. Yosh oilaga qanday birlar kerak. Ayye. Sovuqsa boshlaltiramiz. Uchta ishga birga bitayver bu. Ayye. Bek rahmat. Rahmat. Ma'lum bek usta bek unga mana shu o'nganligini yo'qotmishlar endi o'sha tog'ida ustarib, tog'ida shimarib, hali tog'im bizni topshiribizda ketib qolamiz, ya. Balkim ikkinchi yil endi birga. Ikkinchi yil kelganda men tort olib kelaman Alloh bersa. Bu tortni biz hozir ichamiz. Kim buni hozir yo'q etashak. Tiramisudan boshlayashak mana Alloh bersa. Mana ya'ni maxsus unutmas uchun shunda qo'ydim. Sizga o'ngishlar, oila baxti. Sizga do'stlarimiz, oshlaringiz tamli bo'lsin deb aytamiz. Har otna sayin tamli kurash topshiruvini qarab borasiz. TMTV telekanalida. Bizim bilan bo'lganingiz uchun zo'r rahmat. Sog' bo'ling'iz. Sog' bo'ling'iz. Bismillah.